Ринат Фәрдиев исемендәге татар гимназиясе укучылары хәрби операцияләрдә катнашкан шәһәрдәшебез Тимур Захитов белән очрашты. Ул үзе дә татар гимназиясын тәмамлаган. Хәзерге вакытта контракт буенча капитан дәрәҗәсендә хезмәт итә. Туган ягына ялга кайткан. 2014 елда Кырымны азат итү буенча 19 елда Сириядә барган хәрби операцияләрдә катнаша. Тимур Захитов хәрби бурычын намус белән үтәгән өчен батырлык өчен медаленә ия. Ул очрашуга үзенең әнисе журналист Гамирә Гаделшина белән килгән. Гимназия укучылары махсус хәрби операциядә катнашучы якташларыбызга хат язганнар. Икенче сыйныф укучысы Ноэль Габдрахмановның хаты Тимурга барып җитә. Действительно, очень было приятно получать сюда письма, когда находишься там, грубо говоря, и поэтому большое спасибо, пишите еще, солдаты очень трепетные, все эти письма читают, некоторые с собой хранят и носят, есть даже такие. Было очень трогательно, прям вот до глубины души, потому что всегда приятно получить, что к тому же еще с родной школы пришло, как говорится, где учился, и поэтому действительно было очень приятно получить первое такое письмо. Ноэль үзенең хатында кадерле солдатлар сугышта безнең өчен гомерегезне бирергә әзер булуыгыз белән горурланам дип язган. Батыр солдатларга минем хатым барып җитәчәгенә ышанмаган идем дә ди ул. Рәхмәт йөзеннән Ноэль Тимур Захитовтан истәлекле бүләк алды. Мне было интересно. Я гордился им. То, что они воюют за нас, то, что они готовы отдать свою жизнь за нас. Гимназияның укытучылар коллективы да Тимур Захитов белән очрашуны көтеп алган. Укучылары арасында Тимур кебек батыр егетләр үсүе белән беренче укытучысы Жуэйра Яхина да горурлана. Он очень шустрый мальчик, очень сообразительный. Он успевал и вертеться, и слушать меня. Хәрби операциядә катнашкан Тимур Захитов белән очрашу барышында сүз илдә барган вәзгыять турында барды. Укучылар үзләрен кызыксындырган сорауларын бирделәр. Адилә Бирханова, Денис Сипатов, Зей хәбәрләре.